Вот, bugün 26 август festival. Festivalga халык бик күп агыла. Менә күрәсез, ни хәтле халык килә. Вот. Безнең Камал театры иске зданиесе, тегендә яңа зданиесе. Вот. Нинди генә әйберләр юк монда. Кызыклы сату алу рәтләре күп. Матур костюмда кызлар бар. Вот. Монда суда матур гына көне әйбәт. Карагыз әле, җылы, рәхәт, җил юк. Үрдәкләр йөзә, кимәләр йөри. Нинди генә матур гүзәл көн бүген. Тегендә карасаң, рәтләр километр диярсең, 2 рәт. Бу рәттән дә, теге рәттән дә. Менә мин хәзер берсеннән барып, икенчесеннән кайтырмын дип торам. Вот, бәйрәм белән. Вот. Ярый, тагын берәр тапшыру бирмен әле. Сәнлеккә, саулыкка. Бар халкыма, татар халкыма, семьяма, туганнарыма, дусларыма сәнлек, саулык теләп, вәкил